Qozанда Балалар Республика хастаханәсенең 3-нче дәвалау корпусы бинасында капиталь ремонтлау тәмамланды. Пандемия шартларында булса да ремонт озакка сузылмый, 1 ел эчендә тәмамланган. Югыйсә эшләгән эш шактый. Бина тышкы яктан да өр-яңа кебек үзгәргән, ишек алдында асфальт та җәелгән. Көтүп алынган корпус бигрәк тә үзенчәлекле балалар өчен. Аларны әле фәрештәләр дип тә атыйлар. Бу балаларны коткарып калу авыр, әмма калган гомерләрен җиңеләйтергә мөмкин. Биредә үпкә өчен ясалма вентиляция аппараты да бар. Әгәр ата-аналар баланы өйләренә алып кайтырга тели икән, бу комплектны өйгә дә бирә алабыз. Җиһазлар заманча, УЗИ аппарат, лаборатория, хәтта рентген кабинеты эшли башлады. Элек ул юк иде. Яңартылган корпуста педиатрлар бүлеге эшли. Ярдәм сорап тор белгечләргә, аллергологларга, иммунолог, гастроэнтерологларга һәм нефрологларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Алмаз Хакимов, Илдар Галәутдинов, Татарстан яңалыклары.